Кызыл ромашка. Иртәнге таң нурыннан уянды ромашкалар. Елмаеп, хәл сорашып, күзгә күз караштылар. Назлы җил аларны тибрәтеп акчыкларын, таң сиптәсләренә хушислы саф чукларын. Чәчәкләр кәефләнеп, җай гына селкенделәр. Һәм кинәт шунда гаҗәп бер яңа хәл күрделәр. Ерак түгел моңаеп утыра ромашка кызы. Тик чуклары ак түгел, кан шикелле, кып-кызыл. Ромашкалар бар да ак, аерылмый бер-береннән. Ничек болай берсе ул кызылдан киенгән? Әйттеләр, син сеңелкәй, ни күзгәндең, нишләдең? Нидән кызыл чукларын, нидән алсу төсләрен? Әйтте кызыл ромашка. Төнләп минем яныма ятып батыр сугышчы. Атты дошманнарына ул бер үзе сугышты. 15 кешегә каршы чигенмәде. Тик танда яраланып кул башы. Ана батыр алканны тамды минем чукларга. Минем кызыл күнәгем бик ошады чулпанга. Егет китте, мин калдым, канын саклап чыгымда. Көн дә аны сагынып, балкый мин таң нурында.